Район авыл хуҗалыгы идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча 22 августка 16595 гектар майданда бөртеклеләр, шул исәптән 1622 гектар майданда көзге бодай, 1800 гектарда көзге арыш, 3050 гектарда борчак һәм 9647 гектарда арпа җыеп алынган. Бу барлык майданның 25%-ында эш башкарылган дигән сүз. Район буенча уңыш гектарыннан уртача 24,4 центнер тәшкил итә. Куйбышев исемендәге хуҗалык уңганнары да ал-ял белми хезмәттә кайный. Хуҗалык буенча барлыгы 2568 гектар майданда уңышча булып, 1412 гектары суктырылган да инде. Уртача уңыш гектарыннан 24 центнер тәшкил итә. Бүген кыр батырлары арпа бөртекле культурасын җыеп алу өстендә эшли. Хуҗалыкның баш агрономы Рәмил Галлямов сүзләренә караганда, эшкә 6 комбайн, 4 полиси, 2 дон 1500 җәлеп ителгән. Аларны тәҗрибәле механизаторлар Рүзил Разов, Илгиз Габидуллин, Илшат Абдуллин, Василий Собыр, Рифат Абдуллин, Рәмил Захитов хезмәтләндерә. Андыр табагына уңышны 5 йөк машинасы ташый. Өлгер водительләр Халид Рахманов, Илдан Мусин, Илшат Фатхетдинов, Филюс Шакирҗанов, Айрат Маннаповлар бункер тулганын көтеп кенә тора. Техник ремонты һәм янгын сүндерү бригадасы басуда һәр вакыт сакта. Баш агроном Искәндәр Авзалов әйтүенчә, хуҗалыкта урак белән беррәттән көзге чәчү эшләренә туфрак эшкәртүгә дә керешкәннәр. 650 гектар майданда җир әзерләнгән, 460 гектар туңга сөрелгән. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.